Саулармысыз, хөрмәтләребез, йокы белән ял акча кебек, ул бер кашанда җитми. Без сезне кояш көнне, ай төнне көткән кебек сагынып, саргып көтеп алдык. Ниһаять, июльнең уртасы җитте. Июль аен борынгыдан ук җәйнең югары ноктасы, хәтта шиллә ае дип атаганнар. Уйлап карасаң, мөгъҗизалар җитәрлек бу айда. Җәйнең бу мизгелләрендә күңел ирексездән табигать кочагына омтыла. Ел бойы көтеп алынган җәйге яллар да шушы вакытка туры килә. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Күпләрне алда озын яллар, ерак сәфәрләр, мавыктыргыч сәяхәтләр көтәдер. Матур җәй айлары якты кичерешләргә бай булсын. Табигатькә чыгыгыз, көч җыегыз, яңа кешеләр белән танышыгыз. Безнең белән инде сез таныш. Тамашачыларыбыз табигать белән кушылган мизгелдә без Алмаз Гәрәев, Зөлфия Шәмсуарова манзара тапшыруын башлыйлар. Бирегә килеп керү белән үзеңне әкият дөньясына килеп эләккәндәй хис итәсең. Күп еллар тамашачыны сәхнәдән сөендергән курчаклар бүген экскурсиягә килүчеләрне шатландыра. Һәм кайсы йортта кем яшәячәген шәһәр башлыгы Городнич билгели торган булган. Җәй беткәнне көтеп ятмагыз. Яхшы эмоциялар һәм адреналин яратучылар. Әйдәгез монда. Сишәмбе чыгарылышында бик матур сәхифә урын ала. Шул белеп кидер инде. Шулай ук хөрмәтле кунакларыбызны каршы алырбыз. Артист алып баручы сәнгать мәктәбендә укытучы, үләннәр белгече Аграфена Васильева, Урманчы эшмәкәр Алим Галимуллин, балалар табибы гына түгел, шын һөнәре буенча балалар табибы һәм биюне дә үзләштерүче Шопан Гаявнова һәм музыкант баянчы Валерий Салаховтан Төрекләрнең кунакчыл дигән даны бөтен дөньяга таралган. Алардагы төрле тәмле татлы сый-хөрмәт бер татып карасаң, инде җиңел генә туктыйм димә. Төркиядә ризык я кылактан төтен чыгарырлык дәрәҗәдә яндыргыч, я шамасыз баллы түгелмени? Алайса син суда пешкән ботка, карабыдай ашарсың, без бүген төрек ризыгы маринадта тотып күмердә пешерелгән күлбаста белән сыйланырбыз. Добрый день. Сегодня мы будем готовить кулбаста. Кулбаста Күлбасты өчен тавыкның туш итен озынча кисәкләргә бүлеп маринадка саласы. Без килгәнче Рәхмәтулла моны эшләп куйган иде инде. Мы вот это мясо уже мариновали. Внутри вот это мясо мы с чем А маринад түйелгән баллы кызыл борыч, помидор, сарымсак, соя соусы һәм төрек тәмләткеченнән гыйбарәт. турецкий кекик называется. Маринадта итне 5-10 минут тутсаң да җитә ди оста. Вакыты җиткәч, менә шушындый тимер рәшәткәгә салып, мангалга куясы. Күлбастыны безнеңчә шашлык дияргә дә мөмкиндер. Аны сарык итеннән дә ясыйлар. Kılbasa hazır. Afiyet şeker olsun. Күлбаста ашагач үрләрне дә яулап, тауларга да менеп була. Шәһәрләр дә кешеләр кебек. Кайберләрен бер күргәннән соң бер дә онытмыйсың. Гомерең буена хәтереңдә кала. Бу искиткеч шәһәрне бер генә тапкыр булса да күрүчеләр Дербетнең борынгы таш ныгытмасының Нарын кала дип аталуын беләләр. Шәһәр өстеннән биеклектә урнашкан бу зур тарихи комплекс ЮНЕСКОның бөтен дөнья мирасы исемлегенә күптән кертелгән. Әгәр син Дербентка килеп тә Нарын калага кермәгәнсең икән, димәк син Дербентны күрмәгәнсең ди җирле халык. 5000 еллык тарихы булган шәһәрнең истәлекле урыны һәм бизәге дә нәкъ шушы борынгы калга. Ул ЮНЕСКО тарафыннан бөтен дөнья мәдәни мирасы исемлегенә кертелгән. Аның Каспий диңгезенә барып тоташкан таш диварлары каланы төн яктан да, көн яктан да саклаган. Тарихына килгәндә төзелү вакыты якынча 6 гасырга карый. Кайбер чыганакларда ул Бийек Кавказ дивары дип тә йөртелгән. 42 чакрым озынлыктагы монументаль кырылма әрәмәлек һәм калкулыклар аша тауларга кадәр сузылган. Аны урап узып булмаган. Бүген оригиналь конструкциянең 3тән бире генә сакланып калган. Нарын каланың берничә капкасы бар. Көнчыгышта үзәк, киреп йөрү өчен. Көнбатышта тауларга чыга торганы.
Монысын икенче төрле хурлык капкасы дигәннәр. Ныгытманы яулап алган очракта патша белән гаскәр башлыгы тауларга чыгып кача алган. Тора-бара аның территориясендә кирәкле биналар төзелгән. Су үткәргеч, хан мунчасы, төрмәләр, хан сарае, складлар, гауптвахта, лазарет. Шәһәрне су белән тәэмин итү системасы да уйланып эшләнгән. Камауда калган очракта таудан килгән су керамик торбалардан су саклагычка агып төшкән. Резервуарның күпчелек өлеше җир астында булганга, монда җыелган су ярты елга җиткән. Мондый ныгытмаларда төрмә зинданнар да булган. Биредә ул суд үтә торган җирдә, хан канцеляриясе янында урнашкан. Хан мунчасы идеаль килеш сакланган дисәң дә була. Хәзерге заман кешесе өчен аның тышкы кыяфәте кызык. Җир өстеннән бары ак гөмбәз түбәләр генә күренә, ә мунча җир астында. Патшалар мунчага юыну өчен генә түгел, шахмат уйнарга, дәүләт эшләрен хәл итәргә дә йөргән. Биредәге берничә караңгы бүлмә юыну урыны булган күрәсең. Хикәяләр буенча алар бер шәмнән дә җылына алган. Кызганыч, хан сарае сакланмаган, аның урынында хәрабәләр. 19-нчы гасырда төзелгән биналарга килгәндә, ул гауптвахта, лазарет һәм склад бүлмәләре. Ныгытма эчендә таш саркофаглар җыелган урында бар. Биредә бер кайчанда зират булмаган диләр. Туристларга диварларга менергә ярый. Шул рәвешле Нарын каланы тулайым әйләнеп чыгып була. Һәр яктан да искиткеч манзара ачыла. Диңгез, таулар, Дербент шәһәренең истәлекле урыннарын күргән кеше моны бер кайчанда онытмый. Нарын кала үзенең Дагбар дивары белән бүгенге көндә дөньяның иң зур ныгытмаларының берсе. Алтын көмеш яуган җирдән туган үскән ил артык. Әгәр сез узган гасырларга сәяхәт кылырга ниятлисез икән, Алабуга шәһәренә рәхим итегез. Шулман һәм Тоймы елгалары кисешкән урындагы гүзәл кала, борынгылыкны яратучылар өчен менә дигән хәзинә. Хезмәттәшебез Гөлинә Харрасова әлеге сюжетны махсус әзерләде. Чөнки ул Алабуга кызы. Гадәттә Алабуга турында сөйләшкәндә без аны 1000 еллык шәһәр дип әйтергә мөмкин икәнбез. Әмма кайбер тарихчылар безнең белән килешмәс һәм бу шәһәргә ни бары 300 еллар тирәсе генә дип әйтер. Беләсезме, бу очракта бездә алар да хаклы булыр. Ник дигәндә, бер версия буенча Алабуганың килеп чыгышын Екатерина II белән бәйлиләр. Имеш, ул 1784 елны указ кабул итә. Аның буенча әлеге территорияләргә Алабуга исеме бирелә һәм үзәктә 3 тип урам төзелә. Аның уртанчысы Казан урамы дип атала. Ул безнең Казандагы Бауман урамы кебек һәм монда җәяүлеләр генә йөриләр. Biz aның буенча бүген сәяхәт кылырбыз. Мең 1784 елгы указ буенча 3 үзәк урамнан кала 2 зур мәйдан төзелә. Беренчесе аның Ипи мәйданы, икенчесе Болык мәйданы. Без хәзер элекеге Ипи мәйданында. Бүгенге көндә әлеге мәйдан Ленин исемен йөртә. Кем яшәшәген шәһәр башлыгы Городнич билгели торган булган. Тыкрыкларга ул иң зур өйләрне урнаштырган. Казан урамында кем яшәгән соң дип сорарсыз. Биредә чиновниклар яши торган булганнар һәм шулай ук өстәл бәйләнә.
урамы буенча аска таба төшкәндә, сез менә шундый кызыл диварларга тап булырсыз. Бу үзенә күрә Кремль, Алабуга версиясындагы. Уртада зур стелла урнашкан бик стелла, аның башында Ленин бюсты, бу Алабугада Ленинга багышланган иң кечкенә бюст, авторы Меркулов, әлеге тарихи объект биргән 1925 елда урнаштырыла. Аскарак төшкән сайын йортлар алмашына, алар хәзер башлыча агачтан, әмма кайберләренең шулай нигезләре таштан булса да, бу ни белән бәйле. 1800 елда Алабугада зур янгын була. Ул 500-гә якын йортны юк итә. Үзәк өскөл эшләрдә хәллерәк гаиләләр үзләренең йортларын яңадан инде таштан торгыза, менә уртак хәлләр һәм инде акчалары булмаганнар яңадан йортларын инде агачтан коралар. Казан урамының тагын бер үзенчәлекле йорты янында бирдә кайчандыр тукыма фабрикасы була. Бөек Ватан сугышы вакытында биргә Вишневолов текстиль комбинатыннан төрле җайланмалар, аппаратуралар кайтарыла һәм алар ярдәмендә фронтка киемнәр әзерләнә. Тарихи бина янында ике һәйкәл урын алган. Ул почта хезмәткәрләренә багышлана. Әнә күреп торганыгызча почтальон кыз һәм связист егет. Алабуга шәһәре тынычлыкны яратучылар өчен менә дигән вариант. Юкка гына аны пенсионерлар һәм студентлар шәһәре дип атамыйлар. Ни өчен? Чөнки урамнар гадәттә буш. Бигрәк тә эш көннәрендә кеше инде эшли белгәнегезчә, урамда сугылып йөрүчеләр юк, туристлардан кала. Менә алар инде әлбәттә бренди тарихи объектлар, музейлар янында гына очраштыргалый. Улар барлык урамнарны, барлык серләрне дә белеп бетермиләр. Әйтик, менә хәзер без Казан урамыннан төшеп, инде Цветаева мемориалына барып җитәбез. Монда аңа багышланган 3 музей бар. Бу әдәбият музее, истәлек йорты һәм инде аның үзенең мемориалы. Әйдә, минек биек тауларга. Әйдә, минек Дагыстанга булып чыгам инде бу. Тауга карап, тау булып булмый дигән татар халык мәкале белән бәхәскә керсәк тә була. Адәм баласы яулый алмаган, менә алмаган таулар, үр кыялар юк. Ул нинди генә һөнәр үзләштермәгән. Үзе артист, үзе сәнгать мәктәбендә укытучы, үзе үләннәр буенча белгеч, үзе алып баручы. Алып та баручы, алып та кайтучы. Әле ырым-шарым имтүннәрен дә белә. Кем дип уйласагыз, ул Аграфена Васильева. Аграфена ханым, саумысыз, хош килдегез. Арумысыз. Үзебезчә керәшнәрчә сырыгы аругынамы? Арумысыз. Бик ару әле. Бик яхшы аругына керәшнәрчә сөйләшеп алдык. Аллага шөкер. Петров җитте, җәй үтте дигән сүзне без бик яхшы беләбез. Шулай бит? Шулай. Петрауга бәйле төрле йолалар бик көчле бит инде безнең. Ул Сабан туе, үзе Петрау көннәре, бәйрәмнәре уздыругына төрле файдалы үләннәр җый. Ул менә бер атна дәвам итә. Менә шул Петрау җиткәч, нинди үләннәргә басым ясарга кирәк һәм аларның кайсы нәрсәсе белән файдалырак? Кыскача гына. Петрау көнендә, Петрау атнасында бөтен үләннәрнең дә файдасы бик зур. Тик үләннәрне белеп куллансаң дару, белеп кулланмасаң агу. Менә айның үсә барган чорында, күктәге айның, монда инде җир өстендәге үләннәрнең чәчәкләрен, яфракларын, кыякларын җыярга кирәк. Ай кими барганда тамырларын җыярга кирәк. Ягъни мәсәлән, менә барыбызга да таныш булган абага һәм тузганак. Менә бу абага... Бу шул 12 июльдән соңгы чорга карый торган вакыт бит, дим? Соңгы чорга, соңгы чорга карый торган вакыт. Чөнки 12-сенә соң бер атна
devam etеді битин. Biz битин хәре атна төгәлләнгән 18-ннән үк сөйлибез дип әйтәм. Нәкъ шулай көзгә хәтле бу үләннәрне, бу тамырларны җыярга була. Әгәр менә без балан агачына тукталсак, аның җимешләрен инде кызарып пешкәннән соң кара көзгә хәтле җыярга мөмкин. Ул әле суыкта бигрәк тә тәмлеләнә, баллана. Һәм инде суда да яки парда тоткан чиракта да балан бик тәмле, бик баллы була. Ә менә баланны йөрәк мускуллары нык булсын өчен аны бөтен килеш йотарга кирәк. Һәм балан согы белән балны кушып эчкән вакытта ул инде иммунитетны бик нык ныгыта. Менә шунысы белән бик яхшы. Аннан соң менә без чүп үлән дибез бит инде. Су үләме дип атыйлар аны безнең якларда, бу макрица була инде. Бик күп кешеләр, өлкәннәрдә, яшьләрдә хәзер аяк буыннары, тез буыннары сызлауга бик каты зарланалар. Миңа шалтыратучылар да бар. Әгәр дә бу сызлануны киметү өчен менә киметергә кирәк дисәк, шушы су үләнен, макрицаны җыеп, аякка урарга кирәк. Аннан соң полиэтилен кияргә һәм өстеннән бер җылы әйбер белән урап куеп, шул уралган килеш 6 сәгать яки анда 5-7 сәгать йөрергә кирәк. Авыруын баса. Ә менә бу макрица су үләнен киптереп кулланырга да мөмкин. Менә ул киптереп кулланган чиракта аны шәйтеп төнәтмә ясыйлар һәм шуны әзәзләп эчкәндә буыннарга утырган тузларны куа. Тирләтә. Димәк, поралар ачыра да, шул тир белән тузлар чыга дигән сүз. Аннан суставлар гына түгел, йөрәк авыруы вакытында да аны кулланырга мөмкин. Мастит чырагында яшь әниләрнең миңа шалтыратканы бар нәрсә кулланыйк икән дип. Мастит вакытында аны ботка итеп ясарга кирәк һәм ул авырткан күкрәкнең шешкән урынына ябарга һәм 3 сәгать саен алыштырып торга. Бу нәкъ зәңгәршәлдәге күк булды инде. Каралы сеңлем, синең күкрәкләреңә караганда синдә авыру бар кебек. Ләкин менә шуны бит инде мин тыңладым да сез ничә төрле ысулны гына кулланмадыгыз, әйме? Ул буыннар дидегез, әйме, аяк, тизләр, суставлар дип әйттегез, сез аны йөрәккә дә кагылдыгыз, инде күкрәккә дә барып җиттегез, яшәниләрнең. Моның никадәр дөресме юкмы икән, ничек шамалап бетерәгәсең? Табиб белән киңәшеп эшләргәме, яки шул аңлатып биргән берәр медицина китабы бармы? Юк, медицина китабы элек булмаган. Бәлки хәзер чыгарганнардыр. Минем әбиләрдән җыелган бөтенесе шушы рецептлар менә минем әфтиек дәфтәремдә. Булар бөтен барысы да табигать байлыклары. Табигать байлыклары. Бит таблеткалар, шприцлар уйлап чыгарылганга кадәр бөтен безнең борынгы бабаларыбыз шул табигать биргән байлыклардан. Җир ана байлыгыннан кулланган. Җир ана байлыгыннан кулланган. Аннан менә күп кеше зарлана, башым авып китә, күз аллары караңгы, нәрсәдән колак шаулый. Моның борынгыда булайрак дәвалаганнар. Алманы һәм кычыткан сугын бермә-бер кушып, шуны эчкәннәр. Тик монда да шамалап эчәргә кирәк. Ул белеп эчсәң дару, белеп эчмәгән очракта агу. Моны да башта ширек стакан, аннан бераз арттыра, ярты стаканга җиткерергә кирәк. Димәк, әгәр дә бу белемнәр сиңа буыннан буынга күчеп килмәгән икән, син моңа бит өйрәнә алмаячаксың. Әлбәттә. Шуңа күрә яки инде син моны я кулланма дигән сүз булып чыга инде. Аннан менә тукран баш авыртулы кешеләргә. Хәзер бит заманасы шундый. Интернетта да күп утыралар, анда информация да күп, баш авырта диләр. Менә тукран баш була бит, теге сиреневый алсу кызыл чәчәкле. Шуның чәен эчәргә кирәк. Аннары астмадан интегүчеләр дә бик күп. Бу чиракта урман җиләгенең яфракларыннан, чәчәкләреннән шәй итеп эчү бик файдалы. Аны инде бер эчүдә генә бетми, аны гомер дәвамында эчеп торырга кирәк. Буларның шул күләмен белеп пешерергә кирәк бит инде, билгеле табиблар белән киңәшләшеп, артыгын җибәрергә ярамас. Җиләк яфрагын аны күпме күләмдә эчсәк тә, аның бернинди зыяны юк, бары тик файдасы гына була. Һәм менә хәзер җәй көнендә балаларның бик каты эчер авырта диләр. Чөнки балалар анда үләнне куып карый тегесен була итәтегеләр. Эчтә паразитлар булуы мөмкин. Менә шушы паразитларны куу өчен дару ашарга ашыкмыйча гына сөттә кишерне пешереп, шул сөтне һәм яки кишерне тоже иеп, балаларга бирергә мөмкин. Бу инде Шигырь язар өчен нәрсә эшләргә кирәк? Поэзиягә да кирип китик әле. Минем инде язган шигырьләрем бик күп иде. Олар янгын вакытында барысы да юкка чыкты. Шуннан соң минем күңелем төште. Шул берничә истә калганнары һаман да минем әфтиек дәфтәрендә йөри. Рәхим итегез. Менә хәзер карап кына алыйм әле. Бу минем беренче укытучыма багышланган шигырь. Менә шул вакыйганы шушы шигырьдә мин чагылдырырга тырыштым. Тыңлап карагыз әле.
Бала шақтан қайтып келем әлі. Урап бұлынларны, су буйларын, мәктәп бұсағасын атлап кірдім. Ирақларға кетті ойларым. Укытушы апам қаршы алды, утыртты да парты артына, қолға кәғәз, қалам, қара берді, өзі язды қара тақтаға. Ақбұр тұтқан інжі нәфис бармақлары інжі етіп тізді харифлеріні. Шулшақ, алыяпқышқа қара тамды, көз яшленді, көңіл қауфленді. Ағып түшті қойнар көз яшләрем, яндырып ике бит алмасын. Юғаш, алыяпқышның табы бітер, көңіліңе қаратаммасын деген сүзләр білән оқытушым зихініме тирән із салды. Бала шықтан қайтып келем әлі, шушы мезгілләрні ойланып. Шынлапта, күлмәк қаралса қаралсын, тек көңіл қаралмасын. Аграфена ханым, шушы тілеклер үшін рәхмәт яусын. Әшлайда хөрмәтле тамашашылар, әлеге кеңешләрді сіз табиптен рөхсәт алырға онытмағыз, яки түгел файдасын біліп кенә эш итегез. Біз қонағыбызға рәхмәт әйтеп, алар белән, аның белән сау буллашабыз. Сау булыгыз. Рәхмәт, қабат күрешергә жазсын. Амин. Жақшы. Төнле барлык кешеләр йоклап беткәч, бакалар бакылдаудан, кошлар сайраудан, җилләр исүдән туктагач, Зәңгәр күлгә төшеп ай кыйна икән. Тел төбеңне аңладым, димәк синең төнле су кыйнасын килә. Тамашачыларга Зәңгәр күлгә хозурланып кайтырга тәкъдим итәсең? Әйдә, тағын нәрсәләр уйлап табасың. Жәйне ничек кызгырак, файдалырак итеп үткәреп була? Кабан күлендә сапбортта йөрергә, йога белән шөгыльләнергә була. Ә кичләрен җыр тыңлап, кичке шәфәк белән ләззәтләнергә мөмкин. Шул шәһәр кызлары нәрсәләр генә уйлап тапмый, йогасы миңа килешмәс. Сапбортның нәрсә икән дә белмим. Теге тактага басып, ишәк белән җыри, ой, ишәк дип инде, ишкәк белән җыри торган әйбер мал. Менә монысы бик кызык. Җәй көнен барыбыз да бик каты көтеп алабыз. Кызу көннәр җитү белән барыбыз да су буена агыла. Бүгенге көндә пассив пляж ялын әзрәк һәм әзрәк кешеләр сайлый. Хәзерге көндә актив ял итү тенденциясе күзәтелә. Мәсәлән, сапсерфинг. Әйдәгез әле бу спорт төре белән якыннан танышып китик. Сапборд, кыскача сап, инглиз теленнән stand-up paddleboard, яисә басып йөри торган такта дип тәрҗемә ителә. Аны бер ишкәк ярдәме белән хәрәкәткә китерәләр. Ишкәк бамбуктан ясала. Серфингтан аермалы буларак, сапта йөрер өчен дулкынлар кирәкми. Елгаларда, сулыкларда салмак кына сапбордта йөреп, балык тота, сәяхәт итә аласыз. Хәтта анда утырган килеш йога белән дә шөгыльләнәләр икән. Насчет подготовки скажу так. Любой человек... Сапбордта бөтен кеше йөри ала. Аның өчен махсус әзерлек кирәкми. Монда йөрү авыр түгел. Әмма шулай да бер момент бар. Баланс тотарга өйрәнергә кирәк. Әмма моңа бик тиз өйрәнәләр.
Саббортта йөрүнең организмга бик яхшы тәэсире бар. Беренчедән, физик формагызны яхшыртырга мөмкинлек бирә. Сапта 1 сәгать салмак кына ишкәндә 300 калория ягыла. Икенчедән, стресс белән көрәшергә булыша. Арганлык һәм депрессия вакытында су өстендә йөрү бик файдалы. Сапта йөргәннән соң энергия, көч, дәрт арта. Өченчедән, бу шөгыль организмның чыдамлыгын арттыра, баланс тотарга өйрәтә. Вестибуляр аппаратны эшләтә. Егылмас өчен кеше үз гәүдәсен контрольдә тотарга һәм авырлык үзәген дөрес куярга тиеш. Йөрәк, сулыш системалары өчен дә файдасы зур. Можно прийти вместе с родителями. Балалар гадәттә әти-әниләре белән килсәләр, бер сапта бергә йөри алалар. Әмма теләкләре туса, аерымда йөри алалар, әлбәттә. Әмма гадәттә безнең кагыйдәләр буенча 14 яшьтән башлап мөстәкыйль йөрү каралган. Бу спорт төре казанлылар арасында тиз популярлаша. Аккыш күле, Кабан, Зәңгәр күл, Тирән күл, Комсомол күлендә сапсерфинг белән шөгыльләнергә мөмкинлек бар. Алдан инструктаж уздыралар, матур фотоларга төшергә мөмкин. Балалар да, өлкәннәр дә бик яратып йөриләр. Иң өлкән сап йөртүчеләр 85 яшьлек пар булды. Алар икесе бер тактага утырып йөрделәр, ди инструктор Ислам Сафиуллин. Бик матур күренеш. Җәй биткәнне көтеп ятмагыз. Яхшы эмоциялар һәм адреналин яратучылар, әйдәгез монда. Урманнарга кирсәң кычкырып кир, шауламаган агач калмасын дип әйтәләр. Урманнарга кирсәм хайран калам дип тәҗрибәләр. Урман турында нинди генә риваятлар, нинди генә шигырь җырлар юк. Шул уңайдан без үзебезгә кунакка Урманчы эшмәкәр Алим Галимуллинны чакырдык. Алим, саумысыз, хош килдегез. Исәмсез. Җегет кеше аңлашлайн урманга мәхәббәт, әйме? Урманлы җирлектә үстегезме? Ни өчен менә нәкъ урман белән бәйләдегез үзегезнең тормышыгызны, хәтта эшегезне дә? Мен инде 10 яшьтән урманга менеп үзем генә йөри башладым. Урманга кичкенәдән гашыйк. Шуның белән тормышымны бәйләдем. Агачлар белән, урманнар белән. Туйда бу нәселдән киләмсең бу мәхәббәт, урманга мәхәббәт? Юк, Сез кайсы яклардан? Мин Саба районыннан. Аңлашылды дип әйтте. Айсы Саба имәннәре, Саба питомниклары турында бөтен әйберне беләсез димәк. Аллаһка шөкер тырышабыз. Менә безнең питомникларда күбрәк нинди агач үрчетәләр, үстерәләр, һәм безнең климатка күбрәк нинди агачлар туры килә? Без инде бүлсәк теге урман хуҗалыгын һәм бакчачылык буенча, урман хуҗалыгы буенча инде безнең инде әлбәттә ул наратлар, шыршылар безнең ул күбрәк үстерәлгән агачлар. Хәзер инде без тагын тиз үсә торган агачлар, ул усак белән бик каты шөгыльләнә башладык. Ну имәнне дә онытмыйбыз. Ну имәннәрне үстерү бик авыр, но барыбер да аны әкрен-әкренгә ул үсеш бара аның өстендә тора. Имәннәрнең бетү сәбәбе нәрсәдә? Ул тиз тернәкләнеп тиз үсүдәме? Безнең Чөнки бит инде аларны кискәннәр дә, төзелешдә бик яхшы кулланганнар заманында күбрәк табигать. Менә бу теге ничектер табигатьнең климат үзгәрүе дип тә уйлыйм. Аңа бик каты суыклар бәреп, андарасын аны теге ярылып, теге аннан соң инде күбесе үлеп бетте шул вакытта. Хәзерге вакытта имәнлекләрне теге имәнлек үлеп барды, аның урынына наратлар, шыршылар, каеннар алыштырып баргач, алар инде хәзер бик ул безнең шул Азнакай якларында, тагын күп кенә бүтән җирдә дә имән үсә дип әйтмәсен, безнең бу Казан якларында күп җирдә үсә. Ну шулай да деловой агач алам дип, аннан бик хыялланып булмый, чөнки утырткач озак көтәргә кирәк бит, имән бит озак үсә. Шулай. Хәзер җылы якта да үсә торган җимешләрне үстерергә тырышалар. Менә аларны үстергәндә сезнең тәкъдимнәрегез. Бакчашы уянды монда. Бакчачылык. Бездә үсә аламы алар? Мин инде шушы урман хуҗалыгының бакчачылыкка кирип киттем, аның буенча күп кенә эшлибез. Безнең хәзерге вакытта, ничек дип әйтим, кешегә тиз кирәк. Шитлегә барып кайта, тиз булсын. Без инде күп кенә кешеләр инде үсәм үсми барып кайтып утыртып карый ул. Шул хәзерге вакытта безнең менә бик каты үстерә башлар. Абрикос. Бик каты голубиканы үстерәләр. Но барыбер да аларның үсеше теге җылы якларда ничек үсә һәм бездә, барыбер да бездә инде балчыгы нинди булырга тиеш, аны өйнең кайсы кырында утырта белсәң, ул үстерәләр. Күп кенә кызыклы үсемлекләр үстерәләр. Мәсәлән, абрикосны алып кайттык абрикосны. Кайда утыртырга, ничек утыртырга? Без инде без тәкъдим итәбез инде менә теге бакча артына алып барып утырсаң, абрикос үсми. Ә менә күп кенә кешенең теге үй кырыена утырталар, өйдән 1,5 метр, 2 метрдан, монда коймасы шык кына бер җирдә, анда шаулау үсә ул,
рәхәтләнде булса, но 1-2 ел аңа барырда безнең кешеләр бит ничек апкайтты, утыртты, үсергә тиеш агач үсә бит инде ул ди. Аның барырдан удобрениесен биреп, шулай аңа карап, теге барыр кортларыннан саклап үстереп җибәрсәң, бер 3 ел үссә, ул анда аны туктатып булмый инде. Демәк, аңа ышыграк күләгәрәк урын җир. Җилсез җир. Шык җир. Сез үзегез нәрсәләр үстерәсез соң? Biz инде тырышабыз, biz агач сату белән дә шөгыльләнәбез, без инде тырышабыз bütün агачларны үзебездә утыртып, үстереп карарга, чөнки аны бит инде саткач бит, ул бит җаваплылык хисе дә була. Бер дус малай шул агач сата башлаган ди. 1 елдан соң миңа килде. Ничек сатасың бу, ничек эшлисең бу эшмәкәрлектә ди. Мин бит авылга кирә алмыйм ди. Авылда ди, теге кешеләр кычкыра, агачың үлде дип, теге авылга кирәм ди. Әниләргә әйтәләр ди. Ул бит инде барда, ул бит агач küçük бала салган кебек инде. Аны ашатсаң, тәрбияләсәң, ул үсә, тәрбияләмәсәң үсми инде. Шуның өчен ул бик авыр теге бизнес дип әйтим инде. Шуның өчен без күбрәк үзебездә утыртып, үстереп карарга тырышабыз. Чөнки аны алайтып карамасаң, аны ул бизнеста узак торып булмый дип әйтәм. Бу эшкә бик җаваплы карыйсыз инде. Үзең башта үстереп, ничек үскәнен аңлап, нинди кыйынлыклар килеп чыгарга мөмкинлекләрне ачыклап, вакыт үткәннән соң син кешегә тәкъдим итә аласың. Нахшу. Тагын нинди агачларга игътибар зур. Үзебезнең менә алма агачлар, ул тагын үзебезнең нәрсә әйтә алабыз. Бакча агачыннан безнең шул алма шиянигенә атый алабыз үзебезнекләрдән. Юк, безнең бит инде алай гына түгел, күп кенә груша үсә бит инде. Ансы да инде бер җырлаганда шигырьләрдә гел алма агач бит инде бездә. Бер дә груша чәчәк ата дип мәкаләләр чыгармаганнар. Груша да безгә килгән бит инде кайдандыр. Алма агач белән бик кызык хәзерге вакытта. Менә мәсәлән анис дигән ишеткән анис төре бар инде. Хәзер без анисны үстерәбез, агач алма бирә. Яшьләр ашый, ой, шундый тәмле алма ди. 80 яшьлек бабай килә, или әби инде. Ашап кара, бу бит анис түгел, энем ди. Мәттәшик. Теге селекция уже үзгәргән, ул теге элек аны тәм кала бит ул авызда. Теге онда булмый бит инде. Без кичкенә чакта ашаган алманы һаман истә бит инде әби бакчасында. Ул теге белый наливлар, теге соп-сары. Хәзер инде ничектер үзгәрә. Толы ул әбинең авызын, әби белән бабайның авызында тәме үзгәргән. Действительно без инде алма агачының теге селекциясын бузабыз. Әйбәт чагыштыру. Аңлап бетереп булмый. Бәлки аларның тормышка карашлары да үзгәргәндер. 80 яшькә җиткәчәме? Әллә составы да үзгәрәме ничектер? Безнең инде алма агачлар һәрге вакытта biz инде безнең бар 1-2 җирдә алма агачларының теге коллекциясе дип әйтәм инде. Мин анда барып карап ашарга тырышам. YouTube бетереп булмый, ул һәрберсен тәмен белеп теге итәсең инде, тәмен беләсең. Безнең алманың хәзерге вакытта ул судан киләме, җирдәнме, теге бик тимер күп тимер инде кислис бар бездә. Без бит инде кисеп кенә алсак та шундый карала бит, карала. Шуны аңлата бит. Менә ул теге кибеттән алдык бит инде ул теге. Кибетнекен алдык, ашыйсың инде аны теге керә дә китә. Безнеке ничектер ул 5 алманы ашап булмый инде бездә сразу. Кибетнекен бу турганда телевизор караганда аны бер 5-не 6-ны. Бәлки шуң белән файдалыдыр да үзебезнеке. Бәлки. Тимер күп булгач. Бәлки. Менә шул хушлашылы тагын бер сорау бирәс килә. Агачларын бит менә кишек кебек дидегез, әйме? Кишекне инде ярый беләсең, ашатасың, ашарга яраклай бирен. Агачны ничек тәрбияләргә икән бөтен кеше белеп тә бетерми бит. Интернетка мөрәҗәгать итәргә, кая мөрәҗәгать итәргәсең, шул үзебезгә тәрбиягә алган агачларны ничек дөрес тәрбияләргә икән? Менә безнең ин әйбәт тәрбия булды ул кичкенә чакта исегездәме, әбигә бабайга кайткач, күзен язын без аш тикмәнләп тирис кертәйек инде. Алмаш кирәкме, кирәк түгелме, барыбер. Но хәзерге вакытта дөнья үзгәрде, теге блогерлар дип әйтим инде, күп кеше аны беләме, белмиме, каян укыйдаган өйрәтүчеләр күп. Мин инде тәкъдим итәм, бер информация бирәтен кешене таптыгыз икән, шуның белән генә барыгыз. Теге сразу 5 кешене карап, 5 кешене эксперимент ясыйсың икән, ул ağaçның үстерүнең сыйфаты бетә. Чөнки һәрбер кешенең үзенең юлы, ağaçны ничек тәрбияләү, ул шул юлны өйрәтә. Ул бөтен юлны. Анда 5 кешенең 5 юлы, аны бер юлы бөтен бакчаны тарасың икән, ağaçны инде ул удобрениесен күп салып, дитеп, ул үзе бетерә инде аны. Шулай кыйбланы үзгәртмәскә кирәк. Бер кешене сайлар, шул бер кеше дөресме, дөрес түгелме, шундан барасың инде. Әлим рәхмәт яусын, агачларыгыз утырткан
бақша ағашы болсынмы, орманда өсе тұрған ағашлар болсынмы, барысы да шаулап өссін. Сабылар Шырылдан тағын бір сұрау. Америкадан ішлеп жүрдің, олым, деп еттірей. Құрмәлі тамашашылар, әлігі сұрауға жауапны сіз әлбәтті біздің телеканалының манзара тапшыруының сайтларында табаларсыз. Біз қонағыз білен сау болашып. Қара көзлі кия көплер, яшырыр үшін көзіні, көзлер түгіл, яқты, нұрлы қарашылар бізі бізіні. Шулайда күзлекнең файдасы бар. Вакыт узу белән һәр нәрсәгә караш үзгәрә. Бүген менә Белеп ки сәхифәсе кызыксындыра безне барыбызны да алмазында шулай ук. Чөнки бүген хезмәттәшебез Лилия Гыйззатуллина кара күзлекләр турында сөйләячәк. Күзлек ни кадәр кыйммәтрәк булса, күзләр өчен файдасы шул кадәр күбрәк булачак дигән сүз дөреслеккә туры килә микән? Лилия, рәхим ит. Тәки шул акчаны искә төшермичә калдырмыйлар. Исәнмесез. Күзләрне кояштан саклый, теләсә нинди образны модалы һәм үзенчәлекле итә ала. Һәм ул иң популяр аксессуар. Бу әлбәттә күзлек. Гади генә образында күзлек белән тулыландырып, күз явын алырлык итәргә була. Әмма аның матур аксессуар гына түгел, төп вазифасы күзләрне саклау икәнен онытмагыз. Күзлек сайлаганда шулай ук йөз формасын һәм күзлекнең сыйфатын да исәпкә алыгыз. Бу сезонда актуаль булачак күзлекләрне барлаганчы, аның 100 ел эчендә нинди үзгәрешләр кичерүен карап үтик. On ne sait rien. Инде бу сезонда актуаль булачак күзлекләрне бардык. 2000 еллардагы винтаж күзлекләр модада булып кала, градиентлы пыяла, озынча кабарынкы форма, бу еллар эстетикасы. Спорт стилендәге күзлекләр дә трендлар исемлегендә. Алар велосипедчылар кия торган күзлекләрне хәтерләтә. Гадәттә тор, озын формада, футуристик стильдә образларны бик үзенчәлекле һәм модалы итә. Классика база киемнәре белән бик туры килеп бетмәскә дә мөмкин. Маска күзлекләр дә китәргә ашыкмый, аларның төрле формадагыларын сайларга мөмкин. Алдагы трендны без микротренд дип атай алабыз. Аны бик кыюлар гына сайлаячак. Ул кабарынкы кысалы, оверсайз төсле күзлек. Популяр күзлекләр исемлегендә авиатор күзлекләр дә бар. Ул инде классикага әйләнде дисәк тә ялгыш булмас. Кыш айларында койры тун белән килешсә, яз җәй айларында чәчәкле күлмәкләр, джинсы, ачык топлар белән бик стильле күренә. Кояштан саклаучы матур күзлекләр арасында мәче күзен хәтерләтүче күзлекләр дә бар. Стильле образ тудыру өчен бу идеаль вариант. Күлмәкләр белән дә, эшлекле костюмнар белән дә бик нәзакәтле, элегант һәм эффектлы күренәчәк. Дизайнер Майкл Корс аксессуарны матур образның нигезе дип саный. Киемгә карап аксессуарны түгел, киресенчә, аксессуарга киемне сайларга кирәк ди. Бераз арттырса да, аның сүзләрендә дөрестлек бар кебек. Сау булыгыз. Сиңа табышмак. Театр артисты үзе бии тик тормый, яши 60-ка якыная, ләкин бердә биюдән туктарга җыенмый, салкын суда кыйнырга ярата, велосипедта йөри, әйдә җавап бирин тизрәк. Балык тутырга ярата, белмисең ул һаман. Син түгел, 60 түгел, сиңа Илдус абый Габдрахманов. Дөрес.
Документы, пожалуйста. Аллаға шүкір. Қоя юлттасыз? Мен жүрейм міне, сап хава сулап, бұл орындарға қызырланып қарап, шынки мен яқындағына тұрам. Шуңа көре мен ішке жаяу да бар бұла. 90-шы жылда мында ішке келгеш әлі, Оқайым Насырыда, мына ол шәй йырты деп аталы. Шунда ярты ел тұрған едім, ал уақытта ол Тинчурин театрының общежитиесі еді, толай тұрағы еді. Шунда ярты ел тұрған едім, мен пропискасыз бірнесі андағы тігі біздің монтировщик егітлер, Тинчурин театрындағы монтировщик егітлер менің яқташлар еді. Алар мені тұрырға орын болмағаш, шунда өзлеріне кірттілер тұрырға, рахатларым шунда. Мен хатта Тинчурин театр белән выездный спектакльләргә дә барган бар иде, булышырга аларга, декорация ташырга. Вакытта эшлегенә башлаган идем. Кабан буйлары ни дию вакытта син эшли башлаган? Монда ул вакытта беләсеңме, теге урысча әйткәндә турышчау иде. Монда кап-караңгы, шундый шәп үзгәрттеләр Казанны. Хәтта минем дуслар Мәскәүдән килгән, төрле шәһәрләрдән килгән артистлар, алар да менә шак катып китәләр. Казанны танымыйлар. Монда Сәлимә белән Бисабит белән бөтен кабанны урап йөрибез. Һәр көн тырышабыз бер түгәрәк ясарга. Теге зоопаркка кадәр барып, моннан әйләнеп, теге яктан әйләнеп, шушында киләбез инде. Шуңа бу минем иң яраткан урыннарның берсе. Илдус менә минем шамында бөтен нәрсә рәхәт җитә, шундый матур, әмма бер җитмәгән әйбер бар, ул бию минем шамында. Биюләр булырга тиеш бу урыннарда, һичшиксез мондый матур урында. Шуңа күрә әйдә ул традицияне хәзер нигез салабыз, ул традицияга Кабан буенда биюләре дип. Әйдә башлыйк әле. Җиңел. Тупыр бирге, тупыр бирге. Аяққа болсын терек, темірдейден әр керек. Тупыр бирге, тупыр бирге. Шыға біз сәхнәге, тупыр бирге. Тупыр бирге. Аяққа болсын терек, темірдейден әр керек. Тупыр бирге. Артқа қаратып кеп күні, кең футболка джинс киіп, аппақ кедіні. Аңлы берілген теманы, алып схеманы, кеттік бизәге стенаны. Уран бақилары ішлерін біләсті, рәсімлерін ясилар кімізді, кім асты. Команды жила, ут батыл юғары класста, симіз бит-бас, танцпол қызған таба. Бұл Елға порты менің бала шақтан берлі енді, мен заманында Свияжский деген санаторий бар еді. Теге Утрау янындағысы. Утрауның өзінде түгел, Утрау янында. Шунда санаторийда яшаган 2 ел. Һәм шушы җәйләрен моннан речной порттан, шушы Елга портыннан билет алып ракетага, ракета беләсеңме, метеор сыман, ракетада 45 минутта барып җитәден эшеп шундый мотор. Һәм монда балык та тоткан бар иде минем. Бала чакта теге мармышка белән шулай утырасың кырыйда. Менә мондый кызыл канатлар чыгалар. Хәзер дә кай вакыт без монда шул сәпитләр белән, Сәлимә белән килеп, монда җиргәләп йөрибез шулай. Мотор, саф һава, шуңа барысына да тәкъдим итәм монда барга. Бик матур, тыныч һәм бик күңелле. Менә миңа, менә бию дидек бит, миңа гел студент вакытта бу бию өчен иң яхшы урын булып тойладыр иде. Ул вакытта әле монда ачык иде, шундый бирәктә монда киңрәк мәйдан иде, менә аста төшсәң. Менә бу кыймалар юк иде. Монда шауып җиргә буладыр.
Буйықмас үшін көңілләр, кемсінмәс үшін йөрәк, сіз керек оқытушылар. Бізге һәр шақ сіз керек. Мақтауларға лайық оқытушы, ул бит бізге білім беруші. Оқытушыларға бағышланған шиғырлар бихисап, шуларның бірсін бізге бүгін шояннар тәқдим ете. Илдус аби да мина оқытушысты берге үйретті. Барыбызға бір генә, білмем ничек өлгерә. Үзе шундый сөйкемле, нәқ әнием шикелле. Шат йөзле укытучым, күңелемә иң якын. Кеше ул шуның өчен. Ул минем укытучым. Шатлыгыма сөенә, кайгым булса көенә. Көндә гыйлем өләшеп, илтә белем иленә. Кадерле укытучым, оннан галим бер кемдә юк сыман шуның өчен. Ул минем укытучым. Кырда иген иксәм дә, галим булып китсәм дә, ул булыр гел уемда, маяк булыр юлымда, сөекле укытучым. Аңарга мин гомергә бурычлы шуның өчен, ул минем укытучым. Хәтер йөртә әдәм баласын диләр. Бу шыннан да шулайдыр. Хәтер безне кирәк булган сайын үткәннәргә алып кайта. Яңа гасыр телеканалы үткәннәр белән горурланып, киләчәкне төзи. Хәтер кирәкмәгәндә генә үткәннәргә алып кайтмасын. 20 ел Яңа гасыр каналы эфирда. 20 ел без Татарстандагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2008 елның бу көннәрендә Татарстан баш каласында җиңел атлетика буенча Россия чемпионаты булып узды. Тагын 4 елдан Россия Эчке эшләр министрлыгының автомобиль чемпионаты булып үтте. Ул ярышларда Россия Федерациясының барлык төбәкләреннән Эчке эшләр министрлыгы, шәһәр эчке эшләр идарәсе һәм башка эчке эшләр идарәләре катнашты. 2014 елның 18 июлендә Татарстан баш каласында Республика клиник онкология диспансеры карамагында радионуклеид белән дәвалау үзәге ачылды. Гади курчакны хәрәкәткә китерү аша мәгълүм бер темага тамаша күрсәтергә тырышу бик борынгыдан килгән сәнгать. Курчак театры өчен махсус пьесалар языла һәм аның сәхнәсендә реаль вакыйгаларны чагылдырган матур әсәрләр туа. Жансыз курчакларга жан бирүче, үз күңелендәге тойгыларны шул курчаклар аша тамашачыга җиткерә алучы артистларның зур хезмәтләренә сокланмый мөмкин түгел. Курчак театрының кайбер серләренә төшенергә теләсәгез, аның музейына рәхим итегез. Татар дәүләт әкият курчак театры музейында барлыгы 200-гә якын экспонат саклана. Бирегә килеп керү белән үзеңне әкият дөньясына килеп эләккәндәй хис итәсең. Бүгенге чын барлыгыбыз иртәгә ул тарих. Бу чыннан да шулай. Күп еллар тамашачыны сәхнәдән сөендергән курчаклар бүген экскурсиягә килүчеләрне шатландыра. Музей у нас был открыт в 2013 году. Мы открыли... Музей 2013 елда фестиваль катнашучылары өчен ачыла. Без аны шул вакытка әзерләдек. Нәкъ менә фестивальгә килүчеләр музейга курчаклар бүләк итте. Бу шулай ук безнең коллекцияның фундаментын тулыландырды. Ә инде музейның төп ачылышы 2014 елда булды. Музейда курчак театры сәнгате үсешен күзәтергә һәм аның тарихында эз калдырган кешеләр белән танышырга мөмкин.
В нашем музее представлены куклы из разных спектаклей. Этих спектаклей уже... Безнең музейда төрле спектакльләрдән курчаклар тәкъдим ителгән. Алар хәзерге вакытта репертуарда юк, ләкин тамашачылар кайчандыр спектакльләрдә катнашкан курчаклар, персонажлар белән таныша ала. Монда 1980-90 елларда репертуарда булган геройларны да очратырга мөмкин. Күпләр бирегә үзләренең бала чагын искә алырга да киләдер. Экскурсия кысаларында курчаклар белән идарә итеп карау мөмкинлеге дә бар. Бу балаларда зур кызыксыну уята. Биредә шулай ук программалар, афишалар, төрле эскизлар, макетлар саклана. Спектакльләр өчен курчак ясау технологиясен дә чагылдырганнар. Курчак театрының яңа бинасы макеты үзәк урынны алып тора. Хәтта курчакларның да киеме бар. Киемнең төп вазифасы ул безнең тәнебезне сакларга тиеш. Иң борынгы кешеләр суыклар һәм салкын кышлар булмый торган җылы якларда яшәгәннәр. Шуңа күрә аларга кием кирәк булмаган. 100 меңнәрчә еллар үткән, борынгы кешеләр әкренләп Европа һәм Азияның салкын илләрендә дә яши башлаганнар. Алар кырыс һәм салкын кышлардан саклану өчен кием салым уйлап тапканнар. Шулай да җылы якларда яшәр идем мин дип әйтте берәү. Кай вакыт кеше бик тиз арый башлый. Моның сәбәпләре күп. Шуларның берсе кигән киемебез. Киемнең һәм тукыманың яшәү көчен туплаучы, яки киресенчә таратучы булуы турында уйлаганыгыз бармы? Наталья Кондратьева әби-бабаларыбызның борынгы киемнәрен өйрәнүче оста. Традицион кием салым ул нәселдән нәселгә сакланып килгән мирас. Төп идея җир һәм галәм энергиясенең гәүдә буйлап каршылыксыз узуын тәэмин итүче кием тегү. Здесь вставлена ластовица. Киемнең бик мөһим элементы ластовица, ягъни өстәмә тукыма тегү. Ни өчен аны култык астына куйганнар? Бу җирдән кергән энергия тоткарлыксыз узып, култык астында туплансын өчен эшләнелгән. Бу урында чакра булганын истә тотып та эшләгән моны борынгылар. Энергия җөй аша чыга дип ышанганга күрә, җиләр тәнгә тиеп тормасын өчен аны капларга тырышканнар. Бу рәвешле тегелгән кием җир анадан көч алырга һәм энергия балансын сакларга булышкан. Киемнең һәр деталенә бик тирән мәгънә салынган. Почему пояс нужен? Говорят. Билбау нәрсә өчен кирәк дип уйлыйсыз? Пута такмаган чакта син ник таралган дип сораганнар. Бу сүзләр энергияны сакламаган, аны тараткан кызларга шелтә буларак яңгыраган. Билбау озын, билне 2 кат урап алырлык булырга тиеш. Күпләр хәзер дә шулай бәйли. Бәлки борынгы хәтер уянадыр. Итәкнең бөрмәләре дә мөһим роль уйнаган. Уңыш юлдаш булсын өчен кием теккәндә аларны дөрес куярга тырышканнар. Бөрмәләр артта булса, нәселгә таянып, аннан ярдәм, яклау һәм борынгылардан фатиха алуга ишарә ясалган. Бөрмәләр алда булу, киләчәкне күзаллап, хыялларны барлау һәм максатлар куюны аңлаткан. Если мы желаем, чтобы наша жизнь была гладкая и сбалансированная, тормышыбызда барысы да шома булсын дибез икән, бөрмәләр тигез бүленергә тиеш. Бу очракта без бабаларыбыздан килгән гыйлемгә таянабыз. Бүгенгене уйлап, киләчәкне планлаштырабыз. Итәккә аерым игътибар бирелгән. Шабуы күтәрелмәсен өчен аны истәмә тукыма тегеп махсус авырайтканнар. Хатын-кыз матурлыгының төп атрибуты итәк. Матур булудан тыш, тылсымлы мәгънәгә дә ия икән. Замана хатын кызлары ул төрле. Алар уңган, булган, хәтта егетләрнең мәкаләдә аларга туры килә. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз дисәләр, хатын кызга 100 дә җитми җәмәгать. Шул уңайдан без үзебезгә кунакка. Бүген бездә кунакта табиб, шул ук вакытта биюче Шулпан Гаянова. Шулпан, саумысыз, хош килдегез. Исәнмесез. Сезне менә июльнең уртасы, безнең 2нче эш көне белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Күрәм, сагынып көткәнсең безнең тапшырулар башланганын. Каян вакыт табасың? Балалар табибына әле бию өйрәнү өчендә бит инде сезгә бит инде тегеннән дә шалтыраталар, моннан да шалтыраталар. Үзеңдә баланы тәрбияләргә кирәк. Эш биткәч тә барырсыз, гел телефонда эштә. Монсына кайчан
вакытта бас. Сәламәт яшәү рәвешенең төп нигезе бит инде ул физик активлык. Һәм без медицина хезмәткәрләре үзебезне үрнәк итеп куярга булдык. Безнең юнәлеш ул фитнес зумба дип атала. Гади тел белән генә әйткәндә, зумба ул музыкага төрле хореографик күнегүләр ясау. Зумба сәламәтлеккә бик яхшы йогынты ясый. Беренчедән бу музыка. Без татар халык биюләренә, рус халык биюләренә, бачата, сальса, латиноамерикан, шәрык бию көйләренә биебез. Икенчедән ул атмосфера. Эштән соң арып, талып киләсең дә инде, тренировкадан соң яңа туган бала шикелле көч, дәрт истәп, өйгә кайтып китәсең дә. Сез үз үрнәгегездә күрсәтергә булдыгыз. Әлбәттә. Халат кына киеп йөрергә димәгәнсез, бүген бик матур күлмәк киеп килгәнсез. Бик зур рәхмәт. Зумба шулай ук ул сәламәтлеккә бик яхшы йогынты ясый. Беренчедән ул осанка. Умыртка сөяген нык яхшы тотуда инде. Икенчедән ул гибкость, сыгылмалык. Бу безнең инде хореографик күренешләрдә дә күренә. Һәм өченчедән ул буыннар торышын яхшырта. Без менә шушының өстендә эшлибез. Демәк, аның зыяны юк. Менә әлеге хәрәкәт төрләренең, әлеге юнәлешнең. Чөнки бит ул биюләр төрле була. Мәсәлән, брейк, анда зыян килергә мөмкин. Муеныңа борып җибәрсең, булай иттерсең. Сезнең бию хәрәкәтләрендә андый зыяннар юк. Юк. Зумба белән аны төрле яшьтәге ханымнар, шулар ир-атлар шөгыльләнә ала. Безнең инструктор, тренерыбыз югары белемле табиб һәм югары белемле хореограф ул Айрат Мансурович. Нинди юнәлеш буенча табиб бул? Ул врач общей практики, безнең инде терапевт. Башка 5 биюче, алар кемнәр? Алар төрле юнәлештә эшләр. Шулай ук балалар табиблары да бар, кардиологлар да бар. Бик күп. Бу кызыгышны качан гына уйлап таптыгыз әле? Качан бии башладыгыз? Менә безнең Айрат Мансурович инде ул зумбаны Казанда нигез салучы кеше. Ул инде 10 елдан артык аның белән шөгыльләнә һәм Казанда берничә мәктәбе бар. Ул аның инде укучылары, үзе чыгарган укучылар, шулай ук үзләренең мәктәпләрен алып баралар. Өстәвенә бу әле балаларын әзгәнә менә шул телефоннан да айырып алыр өчен менә дигән шөгыль бит. Әлбәттә. Менә сез үз мисалыбызда үрнәк күрсәтергә уйладык дидегез. Үрнәк алучылар, ярып китүчеләр бармы, кызыгучылар бармы? Әлбәттә инде, хәзер бит инде шушы интернет, социаль шелтәрләр заманасы. Без күбебез бит инде шушы статуска да куябыз, интернетка да куябыз һәм барысы да сорыйлар инде. Димәк, сезнең биюләрегезне күреп була. Күреп була, шулай ук инде интернетта зумба хэштегын җыясыз да инде безнең биюләр килеп чыгарга мөмкин. Әфәрин, сәламәтлекне табиблар ярдәме белән генә түгел, физик хәрәкәт белән ныгытырга кирәк. Монсы бөтенебезгә дә ашык мисал, шулай да искә төшереп китик. Димәк, инде балаларыбыз сау сәламәт булсын өчен дөрес туклану, сәламәт яшәү рәвеше, аңа инде активлыкта, биюдә, җиңелчә спортта һәм дөрес йокы, шулай бит. Монсы инде сәламәт яшәү рәвешенә керә булар барысы да. Һәм менә шуларның барысын да үтәсәк, бик гади бит җәмәгать. Алла берсә барыбыз да сәламәт булырбыз. Зумба биюче табибларны ишеттек, бик яхшы сөйләде Шулпан. Хәзер инде үзе белән сау булашканчы, башка табибларның да бердәм биюләрен карыйк әле. Тырышсаң да узган гомер кайталмый, биеп җырлап яшәгәннәр бер кайчан да картаймый. Бик әле ботинкалар тузганчы, күңел ачы, яшь гомерләр узганчы. Бик әле ботинкалар тузганчы, күңел ачы, яшь гомерләр узганчы. Дустым гармуныңны бармакларың талганчы, типтереп кал заманында үкенешкә калганчы. Бик әле ботинкалар тузганчы, күңел ачы, яшь гомерләр узганчы. Бик әле ботинкалар тузганчы, күңел ачы, яшь гомерләр узганчы. Әннәге аягымда сандали түгел пима, яшь күңелеңне тойма. Әннәге аягымда сандали түгел пима, яшь күңелеңне тойма. Басайдәме гүлсен, идәннәре бөгелсен, басуыңда зур бәхетнең шапкылары күренсен. Басайдәме гүлсен, идәннәре бөгелсен, басуыңда зур бәхетнең шапкылары күренсен. Тыпыр-тыпыр биергә имән идәннәр кирәк, тыпыр-тыпыр биергә имән идәннәр кирәк. Имән идәннәр өстенә хәтфә паласлар кирәк, имән идәннәр өстенә хәтфә паласлар кирәк.
Яш гомерне сатмыйлар бит бернинди акчага да. Кортайгачтын бийи булмас йөрәкәң ансада. Бигәле ботинкалар тузганчы, күңел ачы. Яш гомерләр узганчы. Бигәле ботинкалар тузганчы, күңел ачы. Яш гомерләр узганчы. Әйдә дустым бигәле, әйдә бергә бибез. Әйдә инде бас. Хоп, hey! Бигәле ботинкалар тузганчы, күңел ачы. Яш гомерләр узганчы. Subhanallah. Munda sözler de yok hatta. Alar tabip olarak kına öz işinin ustaları değil, hatta büyüşü olarak da kimin koymadılar. Şirtme tilli kubuz gajayip müzik oyun kralı. Kubuzның şifası da var deyler. Nişik oynap buladır şunda subhanallah. Umumen ki çıgaru көңілні тынышландыра. Саха Республикасынан келген қыз Айсханадан шифалы бүлек. Күлбасташ ағаш үрлерді де яулап, тауларға да мініп бұла. Шәһәрләр дә кешеләр кебек. Кайберләрен бер күргәннән соң бер дә онытмыйсың. Гомерең буена хәтереңдә кала. Бу искиткеч шәһәрне бер генә тапкыр булса да күрүчеләр Дербетнең борынгы таш ныгытмасының Нарын кала дип аталуын беләләр. Шәһәр өстеннән биеклектә урнашкан бу зур тарихи комплекс ЮНЕСКОның бөтен дөнья мирасы исемлегенә күптән кертелгән. Әгәр син Дербентка килеп тә Нарын калага кермәгәнсең икән, димәк син Дербентны күрмәгәнсең ди җирле халык. 5000 еллык тарихы булган шәһәрнең истәлекле урыны һәм бизәге дә нәкъ шушы борынгы калга. Ул ЮНЕСКО тарафыннан бөтен дөнья мәдәни мирасы исемлегенә кертелгән. Аның Каспий диңгезенә барып тоташкан таш диварлары каланы төн яктан да, көн яктан да саклаган. Тарихына килгәндә төзелү вакыты якынча 6 гасырга карый. Кайбер чыганакларда ул Бийек Кавказ дивары дип тә йөртелгән. 42 чакрым озынлыктагы монументаль кырылма әрәмәлек һәм калкулыклар аша тауларга кадәр сузылган. Аны урап узып булмаган. Бүген оригиналь конструкцияның эчтән бер генә сакланып калган. Нарын каланың берничә капкасы бар. Көнчыгышта үзәк киреп йөрү өчен. Көнбатышта тауларга чыга торганы. Монысын икенче төрле хурлык капкасы дигәннәр. Ныгытманы яулап алган очракта патша белән гаскәр башлыгы тауларга чыгып кача алган. Тора-бара аның территориясендә кирәкле биналар төзелгән. Су үткәргеч, хан мунчасы, төрмәләр, хан сарае, складлар, гауптвахта, лазарет.
Шәһәрне су белән тәэмин итү системасы да уйланып эшләнгән. Камауда калган очракта таудан килгән су керамик торбалардан сусаклагычка агып төшкән. Резервуарның күпчелек өлеше җир астында булганга, монда җыелган су ярты елга җиткән. Мондый ныгытмаларда төрмә зинданнарда булган. Биредә ул суд үтә торган җирдә, хан канцеляриясе янында урнашкан. Хан мунчасы идеаль килеш сакланган дисәң дә була. Хәзерге заман кешесе өчен аның тышкы кыяфәте кызык. Җир өстеннән бары ак гөмбәз түбәләр генә күренә, ә мунча җир астында. Патшалар мунчага юыну өчен генә түгел, шахмат уйнарга, дәүләт эшләрен хәл итәргә дә йөргән. Биредәге берничә караңгы бүлмә юыну урыны булган күрәсең. Хикәяләр буенча алар бер шәмнән дә җылына алган. Кызганыч, хан сарае сакланмаган, аның урынында хәрабәләр. 19-нчы гасырда төзелгән биналарга килгәндә, ул гауптвахта, лазарет һәм склад бүлмәләре. Ныгытма эчендә таш саркофаглар җыелган урында бар. Биредә бер кайчанда зират булмаган диләр. Туристларга диварларга менергә ярый. Шул рәвешле Нарын каланы тулайым әйләнеп чыгып була. Һәр яктан да искиткеч манзара ачыла. Диңгез, таулар, Дербент шәһәренең истәлекле урыннарын күргән кеше моны бер кайчанда онытмый. Нарын кала үзенең Дагбар дивары белән бүгенге көндә дөньяның иң зур ныгытмаларының берсе. 2023 ел Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы дип игълан ителде. Мәдәният өлкәсе матди кыйммәтләр белән генә бәяләнми, ул күңел кушуы, матурлык өлкәсе. Үй шартларында һәм нәфис кәсепчелек рәвешендә үскән татар милли сәнгатенең киң таралган төрләренең берсе – шигу. Син үзең шигә беләсең мисың? Беләм. Ә син гармунда уйный беләсеңме? Мин дә беләм дип әйтер идем, тик ялган булыр. Остага карыйк. O pisco a mão no knodora E aqui bergasco garcotera Noche tantineni mapanam Tontonela todo me dadora Yara ti montone Yara ti montone Yara ti montone O gebune vitare Yara ti montone Yara ti montone Yara ti montone O gebune vitare Шашкая лоза, ой, шашкае Мы на мой пыжо за табане Ожи но тонел квош машко Пумишком дермелос кишко Яра ти монтоне
Ишкуда яра пимонтоне, яра пимонтоне, угевуне питаре. Yara titone, tone gine, yara titone, tone gine, yara titone, ugebune titare, yara timotone, yara titilidis, yara titilidis, uzvuzvutumis. Əfərin, subhanallah, sizə yaşadı mı? Bizə yaşadı. Qozanda yaşaganda Valeri Salaxov muzika məktəbində fortepiano klassında oxuy. 2017-ci ildə Udmurtiyanın xalq artisti bayançı Anna Plotnikova bilan tanışa. Otna 10 gün degəndə onun stilində oynarğa öyrənə. Şundan onu rayon şaralarına çağıra başlayırlar. Ondan indi Телетапшыруларда да бик күп катнаша башлый. Һәм бүген ул бездә кунакта Казанда туган, биредә 7нче сыйныфка кадәр укыган, аннан Удмуртиядә яшәгән, хәзер инде Казанга килгән Валерий Салахов бүген манзара тамашачыларына җыр бүләк итер. Аның иң зур хыялы Удмуртиядә танылып, Казанда да үз урынын булдыруы. Артист буларак әлбәттә, кем белә, манзара белән бәлки хыялы тормышка ашар. Играй гармонь, чтобы было слышно тебя в округе и в глуши. На голос твой, чтоб люди вышли, сплясать и спеть от всей души. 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 Эхо! Играй гармонь, играй волнуя, ведь ты играешь для своих. А коль любить границ не зная, а коль работать за троих, а коль работать за троих, а коль работать за троих, а коль работать за троих. Это играй гармонь, играй пылая, про ширь степей и тишь лесов, про землю воленную, родную, про славу деда и отцов, про славу деда и отцов, про славу деда и отцов, про славу деда и отцов. Эхо! Играй гармонь, скажи, как жили, про наши беды и про взлет. Сыграй про то, чем дорожили, о том, что дальше в жизни ждет, о том, что дальше в жизни ждет, о том, что дальше в жизни ждет, о том, что дальше в жизни ждет.
Афарин, Субханалла. Играй гармонь бәйгісінде қатнашқан Валер белән Утмуртча яраттық, русча гармон уйнадық. Иң мөһиме үзебезнең татар бию көйенә һәм татарча бию белгән табибларга кул шаптык. Иң мөһиме үзебезнең Татарстаныбызда яшәгән төрле милләт вәкилләре исән-сау, имин, тату яшәсеннәр иде. Менә шулай җырлый гали уйнаган гармоннарга җырлап ачылсын күңелләр, ә безгә таралыр вакыт җитте. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, безне зарыгып көтеп алган хөрмәтле тамашачыларыбыз. Сау булыгыз.